أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام سيدنا على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hürmetli aziz din kardeşler. Şuşa dünyalarına, galemlerine yoktan bar kılgan. Barlık can iyelerini yaratıp, her can iyesine yaşav ravuşun көрсәтүче, гыйбадәт кылырга лайыклы булган, тиңдәше булмаган зат, бердән бер зат ул Аллаһ Субханаһу ва Тааладыр. Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Таала Коръәни Кәримдә безләргә акыллы булган, фикер йөртүче иманлы бәндәләргә мөрәҗәгать итеп әйтәдер. Аузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим. Лaqad халакнал фи ахсани тaqвим. Без Адәм баласын иң камил рәвештә яраттык. Ягъни мөхтәрәм җәмәгать, әгәр дә менә уйлап карасак, фикер йөртеп караган вакытта, Адәм баласының иң камил рәвештә яратылуы нәрсәдән гыйбарәт? Әлбәттә, Адәм баласының тәне бар. Адәм баласының акылы бар, Адәм баласының җаны бар. Менә шушы өч нигездән башка, өч көчтән башка Адәм баласы дөньяда тормышта хәерле тормыш алып бара алмый. Акыл да кирәк, тән кеше дә кирәк, рухи көч тә кирәк. Әмма дә ләкин Адәм баласының иң беренче тәнен алыйк. Иң камил рәвештә дигән вакытта, Адәм баласының тәнендә кечкенә генә йөрәге бар. Тәүлеккә 115 мең мәртәбә тибә торган. Үзе аркылы 10 мең литр кан үткәрә. Адәм баласы тәүлегенә 23-24 мең мәртәбә сулый. Үпкәсе аркылы 500 литр һава үткәрә. Адәм баласының баш миендә бер тәүлеккә 8 миллиард 360 миллион химик реакциялар бара. Галимнәр әйтүенә караган вакытта, әгәр дә йөрәкнең бер көнлек көчен җыйсаң, ул бер мәктәп автобусын күтәрергә җитәр иде диләр галимнәр. Адәм баласының тәүлегенә каны тәне буйлап 19320 километр юл үтә. Бавыры шушы канны 1500 тапкыр чистартып, 24 грамм көн сайын җәмәгать кан алышынып тора. Шуңа күрә менә шушы бөтен гыйбрәтле һәм зур хикмәткә, акылга нигезләнгән, шушы бер мөкәммәл итеп кылынган организмга караган вакытта, шәхсән үземнең минем бернинди дә шигем калмый, шушы камил тән кемдер тарафыннан уйланылып, шушындый дәрәҗәгә җиткерелеп эшләнелгән икәненә. Шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, Адәм баласы һәрбер кешегә, кем булуына карамастан, кайда булуына карамастан, кем булып эшләвенә карамастан, бәхетле булып, хәерле тормыш яшәү рәвеше алып барырга бөтен мөмкинлекләрне биргән. Бу фәкать бездән әзме күпме көч кенә таләп итә. Шуңа күрә менә шушы эшләп торган камил система дип әйтик, бозылмасын өчен Адәм баласының акылы да, тәне дә, җаны дагын бер бөтен булып, билгеле рәвештә эшләсен өчен Аллаһ Субханаһу ва Тааля шушы үзе кылган дөньяда йорт буларак безгә җир шарын барлыкка китергән, шушы дөньяда яшәр өчен камил тән биргән һәм шушы тән эченә акыл, җан керткән. Һәм җәмәгать, әгәр дә без яшәү рәвешебездә, үзебезнең тормышыбызда Аллаһ Тәгалә куйган кануннардан чыгып, аның кануннарын бозсак, Аллаһ Тәгаләгә моннан бернинди дә зыян килми. Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә, әгәр дә тузан бөртеге кадәр генә дә яхшылык эшләсәгез, бу да сезнең өчен, әгәр дә тузан бөртеге кадәр явызлык эшләсәгез, аның бусы да бары тик үзегез өчен ди. Шуңа күрә җәмәгать, менә Аллаһ Тәгалә шушы дин кануннары белән бары тик тормыш юлыбызның билгеле, матур һәм дөрес юнәлеш алуын гына безгә көйләп җайлап биргән, шушы дин кануннары аркылы. Һәм менә шуның бер кануны җәмәгать, Аллаһ Тәгалә бары тик кайгыртып, әссәлам дигән аның исеме бар, бары тик кайгырту йөзеннән генә безгә кайбер гамәлләрне бу дөньяда тыйган. Мисал өчен хәмер. Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва сәллям үзенең бер хәдис шәрифендә әйтә, хәмер барлык бозыклыкларның анасы ди. Һәм икенче бер хәдис шәрифендә әйтә, хәмер белән бәйле 9 кешене Аллаһ Тәгалә ләгънәт кылды ди. Җәмәгать, уйлап карасаң, кай вакытта кеше әйтә, менә аны эчә белеп эчсәң, шамасын белсәң, башкасын эшләсәң,
ул зыян китерми. Ягъни бу кешенең сүзләрен шәригать теленә күчергән вакытта бу кеше әйтә: менә гөнаһны эшли белеп эшләсәң, гөнаһны кыла белеп кылсаң, аның артык зыяны юк. Ләкин гөнаһ булып кала. Һәм әгәр дә гөнаһ бар икән, әгәр дә инде без әйтәбез, бар икән җинаять, аның бар статьясы, есть преступление, есть наказание. Әгәр дә гөнаһ бар икән, аның шулай ук җәзасы да бар, җәмәгать. Әгәр дә беренче хәдискә кайтып карасак, хәмер бозыклыкларның анасы. Ана тудыручы. Ана ул тудыручы, димәк, хәмер ул башка гөнаһларны үзе артыннан ияреп алып килә. Башка гөнаһларны тудыра ул хәмер. Һәм тик томалдан гына Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә безгә бу эшне, бу сыйыкчаны, бу хәмерне тыймады. Бу безнең хәятыбызга мөһим өчен. Бит җәмәгать, әгәр дә без статистиканы гына ачып карыйк. Әгәр дә без официаль чыганаклардан караган вакытта безнең Россия Федерациясында гына елына 900 мең кеше шушы хәмердән ишүдән зыян килеп вафат була. 900 мең, әле бу билгеле булганы. Безнең Россиядә гына бер ел эчендә 400 мең кеше наркологический, то есть наркотиклардан, тәмәкедән, башка төрле шушындай препаратлардан агуланып үлә. Икесен бергә кушсак, безнең федерациябызда гына 1,3 мең кеше эчеп һәм тартып үлә. Ул кемнәңдер газиз баласы. Ул кемнәңдер газиз хатыннары, кызлары, оныклары, балалары бит ул. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә шушы тәнеңне, шушы мөкәммәл адәм баласының телендә 10 мең тәм рецепторы бар. Шушы тәнеңне, ашказанын, шушы ризык торган юлларны Аллаһ Тәгалә шуның өчен бар кылдымы? Шушы кулларыңны, шушы аракы салган бокалларны күтәрергә Аллаһ Тәгалә бирдеме? Шушы авызларыңны, шушы хәмерне, харамны ашарга бирдеме Аллаһ Тәгалә? Юк. Ягъни без бурычка алган әйберне тиешенчә кайтармыйбыз. Кешедә намус, вождан, уят, иман дигән әйбер булмаса, без хайваннардан да түбән төшәргә мөмкинбез, мөхтәрәм җәмәгать. Шуңа күрә менә бу хәмернең җәмгыятьтә зыяны бик зур. Ул аерылган гаиләләр, күпме җинаять шушы хәмердән барлыкка килә. Ризаэддин Фәхретдин хәзрәтләре әйткән, хәмер керә, акыл кача дигән. Шуңа күрә аракы яисә хәмер ичкән кеше үзе аның акылы инде мөкәммәл, камил булмау сәбәпле үзен кулда тота алмый башлый. Һәм төрле теләсән инде җинаятләр кыла, мөхтәрәм җәмәгать. Менә шундый бер җинаятләрнең берсе сезгә бәян итеп китәсем килә. Бер ханымның әйткән сүзләренә караганда, ул әйтик инде без инде исемнәрен, шәһәрләрен әйтеп сөйләшмибез. Әмма дә ләкин әйтик, мисал өчен үзебезнең шәһәрдән булсын. Менә шушы шәһәрдән икенче бер шәһәргә күчкән вакытта шушы ханым сөйли, үз аның исеменнән сөйлим инде мин, шушы хатын исеменнән, от первого лица, беренче кеше исеменнән сөйлим. Мин ди поездга кирип утырдым. Поездга кирип утырдым, минем купада бер кеше булмаган күреп сөендем ди. Һәм инде поездның китер вакыты җиткәндә минем купага бер яшь егет килеп керде. Урамда кыш булу сәбәпле инде бу туңган, күшеккән, һәм мин инде өстәге ятакка менеп ятарга өлгергән идем ди. Һәм шушы егет сумкасыннан аракы шешәсе чыгарды да, чәйгә дип китергән стаканга әз генә аракы салып эчәргә маташканда, мин энем ишмә. Бу якыяна карап мине күрде, бераз читенсәнеп, апа туңдым, урамда суык, бераз җылынырга гына ди. Күпләр әйтүенчә генә әз генә мин апа ди, җылыныр өчен генә ди, сәламәтлек өчен генә ди. Энем ишмә, менә мин сиңа үземнең тормыш юлын сөйлим дип, бу апа шушы малайга, шушы егеткә үзенең тормыш юлын сөйли. Минем 2 малаем бар, ирем бар, үзем гади генә матур гына тыныч гаиләдә яшәдек, тормыш белән яшәдек. Иремнең әз генә эшә торган гадәте бар иде, ләкин күп булмау сәбәпле без инде моның белән яшәдек, көрәштек, артык әйтик инде зыян китермәде безнең өчен. Түзәрлек булды дип әйтик инде. Һәм 3нче балага мин инде узгач, шушы шатлыктан ирем минем бераз гына эшә башлады. Һәм инде минем табыр вакытым якынлашкач, мине хастаханәгә сакланырга, яни на сохранение яткыздылар ди шушы ханым. Мин яхшы гына, имин генә Алла рәхмәте белән баланы таптым. 3нче бала дөньяга килде, кычкырып, яңа тормыш, яңа җан авызга салды.
әниле, әтиле бала дөньяга килде. Һәм шушы баланы өченче балагыз туды, тәбриклибез дип иремә җиткергәч, ирем шатлыктан кибеттән инде хәмер аракы алып кайтып, шушы көнне кич белән бик нык кына эчкән. Нык кына эчә, өйдә ике малай бар. Малайлар шаян булалар. Өйдә йөгереп йөргән вакытта, шаярып йөргән вакытта бер малаем телевизорга кагылып китеп, яңа гына алган зур телевизор идәнгә төшеп шәлпәрәмә килә. Шушы хәлне күргән, хәмер эчеп акылын югалткан ир, шушы балаларга дәрес бирү, әлбәттә бераз куркыту нияте белән ике баланы кышкы көндә ишек артына чыгарып бастыра. Хәзер мин сезгә акыл өйрәтәм дип. Бик каты исерек булу сәбәпле, исерек әти керә дә караватка ятып йокыга китә. Караватка ятып йокыга китә дә урамда ишек төбендә калган ике гөнаһсыз сабый нарасыйның, ике ир егетнең, булачак әти, булачак абыйларның оныта балаларын урамда икәнен. Һәм берникадәр вакыттан айнып уянып китсә, ишекне ачып җибәргәндә, ишек төбендә зәңгәрләнеп, суыктан катып үлгән ике малайның тәне. Һәм җәмәгать менә монда шайтан суы, Аллаһ Тәгаләнең тыйган әмреннән чыгу сәбәпле, وَمَا أَصَابَكُم مِّن مُّصِيبَةٍ فَبِمَا كَسَبَتْ أَيْدِيكُم, бу дөньяда күргән авырлыкларыгыз, кайгы-хәсрәтләрегез үз кулларыгыз белән кылган гөнаһларыгыз сәбәпле ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Һәм инде бу ана әйтә, шушы кайгыдан ди минем ирем дә бауга менеп, үз-үзенә кул салып, бу дөньядан китеп бара. Тәүбәсез, нисез. Ла тaqнату би рахмәтилләh, бер кашан да Аллаһның рәхмәтеннән өметегезне өзмәгез. Тәүбә капкалары кояш көнбатыштан чыгып, җан бугазга терәлгәнчә ачык иде җәмәгать, иман булмады. Һәм бу хатын инде яңа туган сабый белән кайтып, ике малайын һәм җирен, үзенең ирен җир куенына кертеп, бөтен әйберләрен җыеп, бу моментта яши алмыйм дип, бөтен әйбер элеккеге тормышны хәтерләтә, балаларны, ирен хәтерләтә, бөтен әйберләрен җыеп, кечкенә сабый белән икенче шәһәргә туганнарына чыгып китә. Менә бу кыска гына бер меңләгән, миллионлаган булган хәлләрнең бер кыска гына бер гыйбрәтле хәл. Шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ Тәгаләнең йортында аның тәне биргән җаны, акылы белән без шушы нигъмәтләрне әманәт буларак, әҗәт буларак кабул итеп, Аллаһ Тәгаләгә чиста, пак, камил рәвештә кире кайтарсак иде. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә безне рәхмәтеннән, мәрхәмәтеннән, шәфкатеннән, ярдәменнән һәм саклавыннан калдырмыйча, бу дөньяда да бергә бердәм булып, хәерле тормышларда яшәп, җәннәт әһелләре булып, Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә җәннәт өстәле артында очрашып күрешергә насыйп әйләсә иде. Субханака Аллаһумма ва бихамдик, ашһаду ан ла илаһа илля ант, астагфирука ва атубу илейк. Ассаламу алейкум.